Шаян ТВ каналында эрудитлар өчен акыл батыл тапшыруы. Егетләр, сез сорауларга җавап бирергә әзерме? Әзер. Әйдәгез, бүгенге тапшыруны башлыйк. Иң элек үзегез белән таныштырыгыз әле. Тимур, сүз сиңа. Исемсез, минем исемем Тимур. Мин 1-нче сыйныфта укыйм. Иң яраткан дәресләрем физкультура, җәмгыять белеме, математика һәм география. Шулай ук мин җырлыйм да, төрле түгәрәкләргә йөрим. Аны ул баскетбол, футбол, йөзү, вокал һәм көрәш. Тимур, барысына да вакытны ничек табасың соң син? Табыла инде. Теләгәч, демәк табыла. Буш вакытларың каламы? Ниләр белән шөгыльләнәсең? Күбесенчә китап укырга тырышам. Иң яраткан китабым ул «Приключения Гулливера». Демәк, син мавыктыргыч әсәрләр укырга яратасың. Ярый, синең белән таныштык. Синең көндәшең Әмир нинди егет икән безнең? Әмир, сүз сиңа? Исәнмесез, минем исемем Әмир. Минем яраткан фәннәрем ул физкультура һәм тарих. Мин спортны бик яратам һәм йөгергән яратам. Районда йөгерү буенча 3-нче урын алдым. Мин Әмир, син дөньядагы иң тиз йөгерә торган кешене беләсеңме? беләм. Кем ул? Усейн Болт. Бик яхшы, син үзеңнең исәбеңә плюс 5 балл алдың дисәк тә була. Әлбәттә, шаятым, без әле уенны башламадык. Сез әзермесез уенны башларга? Әйе. Әйдәгез, алайса башлыйбыз. Уенда хәрәмләшмәскә, күтәренке рухта уйныйбыз. Килештекме? Әйе. Менә сез әйттегез, икегез дә спорт белән шөгыльләнәбез. Әмир безнең хәтта йөгереш буенча урыннар да ала икән. Тагын инде спорт төрләре белән кызыксынасыз, шөгыльләнәсез. Тагын хоккей, флорбол. Флорбол нәрсә? Ул флорбол хоккей на траве. Мин футбол уйнарга яратам. Минем яраткан команда ул Ювентус. Ни өчен син Ювентусны яратасың? Чөнки анда әйбәт уенчылар уйный. Мәсәлән, Мәсәлән, Криштиану Роналдо. Криштиану Роналдуны кем яратмый икән? Шулай бит. Әйе. Ярый. Акыл батыл тапшыруының беренче турына аяк атлыйбыз. Иң элек сезне кагыйдәләр белән таныштырам. Бу турда катнашучыларга барлыгы 3 сорау бирелә. Һәр сорауга җавап варианты тәкъдим ителә. Сез исә әлеге вариантлар арасыннан дөресен сайлап алырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны үзегез үк бәялисез. Моның өчен сезгә 0 баллдан алып 10 баллга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Җавап дөрес булган очракта балл катнашучы файдасына күчә. Дөрес булмаса балл алына. Әгәр барысы да аңлашыла икән, димәк, уенның төп өлешен башлыйбыз. Кагыйдәләр аңлашылдымы? Әйе. Әйдәгез, алайса, беренче сорауга күчәбез. Сорау булай яңгырый. Дөньядагы иң бөек тау түбәсен атагыз. Иң элек, Тимур, сиңа сорыйсым килә. Бу сорауга җавапны ничә балл белән бәялисең? 10. Димәк, син тауларны яхшы беләсең. Әйе. Ярый. Көндәшең Әмир ничек җавап бирер? 8 балл. 8 балл. Югары баллар уйнатабыз. Хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм. Эльбрус, Казбек, Народная, Джамалунгма яки Эверест, Ключи сопкасы. Тимур, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Әйе, синең җавабыңны? Минемчә ул Джамалунга, Эверест. Ярый. Җавабыңны кабул иттем. Әмир ничек уйлый? Мин дә Тимур белән килешәм. Джамалунга, Эверест. Җирдәге иң бөек тау түбәсе чыннан да Джамалунгма, Эверест. Хималай тауында урнашкан. Аның абсолют биеклеге 8848 метр. Бик яхшы җавап бирдегез. Афәрин, егетләр. Икенче сорауга күчәбез. Кайсы жануар Австралия материгында яшәми? Бу сорауга инде Әмир беренче булып җавап бирә. Ничә балл бирергә әзерсең? 7. 7 балл уйнатабыз. Тимур безнең ничә балл бирергә уйлый? 6. 6. Шулай ук югары баллар. Әйдәгез, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Коала, көңгөрәк, тәвә кышы эмо, көрән аю, үрдәк борын. Әмир, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Димәк, кайсы жануар Австралия материгында яшәми? Минемчә көрән аю. Көрән аю кая яши дип уйлыйсың? Бөтен җирдә яши дип уйлыйсың. Ярый.
Тимур, синең белән килешәме икән? Мин дә Әмир белән килешәм, мин дә Көрән аю дип уйлыйм. Бәлки ул ялгышадыр. Көрән аюлар, Австралиядә яшәмиләр, алар мәсәлән Татарстанда яшиләр. Синең күргәнең бар Көрән аюны. Зоопаркларда гына. Аңлашылды. Сез шуңа дөрес җавап бирдегез. Көрән аю Австралиядә яшәми. Диктегез. Дәвам итәбез. 3нче сорау. Тәкъдим ителгән чәчәкләрдән кайсысы урманда үсә? Димәк, урманны күз алдына китердек һәм урманда үсүче чәчәкләрне. Тимур, бу сорауга җавапны ничә балл белән бәялисең? 8. Яхшы, 8 баллыңны кабул иттем. Әмир ничә балл бирергә уйлый? 7. 7 балл. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Умырзая, кашкарый, күк чәчәк, ромашка, гладиолус, нәркис. Шушы чәчәкләр арасыннан кайсысы урманда үсә? Ромашка. Ромашка урманда үсә дип уйлыйсың син? Умырзая. Умырзая. Әйдә, төгәлрәк җавап бир. Кайсысы, ромашкамы, умырзаямы? Умырзая. Умырзая дип уйлыйсың. Яхшылап уйладың? Шикләнәсеңме? Әзләшкәнем. Ләкин шулай да җавап вариантларын искәртеп узам. Умырзая, кашкарый, күк чәчәк, ромашка, гладиолус, нәркис. Җавап Умырзая. Умырзая. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Әмир ничек уйлый икән? Минемчә, күк чәчәк урманда. Күк чәчәк урманда үсә дип уйлыйсың син. Сезнең җавапларыгыз туры килми хәзер. Дөрес җавап чыннан да умырзая. Ул безнең язның беренче чәчәге урманда үсә. Бу сорауга безнең Тимур дөрес җавап бирде. Әмир, кәефең бераз кырылды ахрысы. Юк. Юкмы? Син дөрес җавап бирмәдең. Бар. Егетләр чәчәкләрне белмәсә дә буладыр инде, шулай бит. Әйе. Зыян юк. Әйдә, алга таба сиңа уңышлар телибез. Һәм без икенче турга күчәбез. Акыл батыл тапшыруны икенче турына аяк атлыйбыз. Егетләр, кәефләр ничек? Яхшы. Яхшы. Дулкынланасызмы? Юк. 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 Сез бит спортсменнар, чынлап та, ни өчен дулкынланырга, шулай бит? Икенче турда инде сезгә дөрес тәртип төзергә кирәк булачак. Уенның кагыйдәләрен белән таныштырам сезне. Бу турда сез җавапларны дөрес тәртиптә урнаштырырга тиеш буласыз. Җавапларыгызны шулай ук үзегез бәялисез. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Хәзер әйдәгез биремне тыңлагыз. Гамәлләрне җаваплары буенча кечкенәдән зурга таба урнаштырыгыз. Хәзер мин сезгә вариантларны тәкъдим итәм. Бу сорауга беренче булып Әмир җавап бирәчәк. Ничә балл бирергә уйлыйсың? 8. 8. 5. Тимур 5. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. 12 минус 5, 6 плюс 5, 3 тапкыр 3, 16-ны 2-гә бүләм, 4-тән тамыр асты, 1-нең квадраты. Җавап вариантлары тәкъдим ителде. Уйларга вакыт булды. Әмир, дә синең белән сөйләшик әле. Ничек син уйлыйсың? 1-нең квадраты. Әйе. 4-нең тамыр асты. Әйе. 12-дән алабыз 5-не. Әйе. 16-ны бүләбез 2-гә. Ничә була 16-ны 2-гә бүләш? 8. Димәк, син 4-нче урынга куясың. Әйе. Әйе. 3-не тапкырлыйбыз 3-кә. Ничә була? 9. Ул ничәнче? 5-нче була димәк. 5-нче. Әйе. Һәм 6-га кушабыз 5-не. 11 була. 11 була, 6-нчы була дип беләсең. Әйе. Әминең җавапларын кабул иттем. Хәзер Тимурның җавапларын тыңлыйбыз. 1-нең квадраты. Яхшы. 4-нең тамыр асты. 12-дән алгач 5-не. Ничә була? 7. Син аны 3-нче урынга куясың. Әйе. 16-ны бүлгәч 2-гә. Әйе. 3-не тапкырлагач 3-кә. Әйе. Һәм 6-ны кушкач 5-кә. Ничә була? 11. Хәзер әйдәгез дөрес җавапны тыңлыйбыз. Беренче урында чынлап та 1-нең квадраты булырга тиеш иде. Ул безнең 1-гә тигез була. Икенче баскычта безнең 4-тән тамыр асты урнаша. 2 була аның җавабы. Өченче баскычта 12 минус 5 гамәле җавабы 7 булган өчен.
4-нче баскычта 16-ны 2-гә бөлгәч 8 була. Шушы гамәл була. 5-нче баскычта 3-не 3-кә тапкырлау гамәле, җавабы 9 була. Һәм 6-нчы баскычта безнең 6 плюс 5 гамәле, аның җавабы 11. Сезнең җавапларыгыз дөрес булды. Әфәрин егетләр, шушындый күтәренке рухта дәвам итсәк бик яхшы булыр. Гомуми исәп безнең 16-га 29. Безнең Тимур әлегә алда бара. Әмир, алга таба нинди уйлар белән, нинди фикерләр белән керәсең? Мен Тимур алда барганга кайфым төшмәй. Мен алга таба уйнарга ризамын. Яхшы, сиңа уңышлар телибез һәм 3-нче турга күчәбез. Сез әзерме? Әзер. Алайса, киттек. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы дәвам итә. Тимур һәм Әмир белән без 3-нче турга аяк атлыйбыз. Ләкин турны башлаганчы, егетләрдән сорыйм әле. География фәне белән дуслык ничек? Яхшы. Яратасың? Яратам, ну белеп тормыйм. Менә ничек икән. Әмир безнең география фәнен яратам икән? Яратам, ләкин кайбер әйберләрне белеп бетермим инде. Ник белеп бетермисез? Начар укыйсыз әллә? Юк. Юк. Димәк, сезгә география фәнен тырышыбрак укырга кирәк, күбрәк белергә. Менә киләсе сорауга җавап бирә алырсыз микән? Берничә мизгелдән белербез. Без бу турда артык җавап вариантын сайлыйбыз. Сөйләштекме? Әйе. Аңлашылдымы? Әйе. Хәзер беренче сорауны укыйм. Тәкъдим ителгән табигый элементлардан кайсысы тау тукымы? Тимур, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсең, ничә балл белән бәялисең? 3. 3 балл. Яхшы. Әмир ничә балл белән бәяли? 5 балл. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Гранит, балчык, кварц, известь, ком, кызыл балчык. Тимур, син җавап бирергә әзерме? Әзер. Әйдәле, җавабыңны тыңлыйбыз. Кызыл балчык. Синеңчә кызыл балчык тау тукымы түгел. Яхшы. Әмир ничә уйлый икән? Минемчә ком тау тукымы түгел. Тау тукымы түгел. Бу тукымнар арасында кварц тау тукымы түгел, ә ул минерал. Мин моны белә идем. Шулаймы? Онытып кына җибәрдем. Шулаймы? Ярый. Киләсе сорауыбыз география өлкәсеннән түгел, әйдәгез аны тыңлап карыйк. Тәкъдим ителгән танылган шәхесләрдән кайсысы диңгез сәяхәтчесе? Әмир, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсәксең, шуңа күрә сорыйм. Ничә балл белән бәялисең? 6 балл белән бәялим. 6 балл. Ә Тимур ничә балл бирергә әзер? 5. 5 балл. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Абель Тасман, Джеймс Кук, Марко Поло, Галилео Галилей, Васко да Гама, Христофор Колумб. Искәртеп бозам, без артык җавап вариантын сайлыйбыз. Әмир, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйм син җавабыңны. Минемчә Абель Тасман артык. Ни өчен? Чөнки калганнары суда yüзүчеләр, Абель Тасман суда yüзүче түгел. Ә ул кем? Әйтәм. Әйтәмсең. Яхшы. Тимур, безнең ничек уйлый икән? Минемчә Галилео Галилей, чөнки ул космосны өйрәнгән. Ул суда yüзмәгән. Яхшы. Җавапларыгызны кабул иттем. Хәзер дөрес җавапны тыңлыйбыз. Танылган физик, астроном, математик, галим Галилео Галилей. Бу сорауга нәкъ менә шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Тимурның җавабы дөрес дип кабул итәбез. Шулай итеп, без 3-нче сорауга күчәбез. Тәкъдим ителгән биологик төрләрдән кайсысы бөҗәк? Тимур, бу сорауга беренче булып син җавап бирәсәксең. Ничә балл бирергә әзерсең? 8. Яхшы. Әмир? 7 балл. 7 балл. Югары баллар куйдыгыз, егетләр. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тыңлабыз. Күбәләк, үлән бакасы, шикерткә, энә карагы, кырмыска, шөпшә. Тимур, син җавап бирәсеңме? Әйе. Димәк, синең җавабың? Үлән бакасы. Үлән бакасы бөҗәк түгел дип уйлыйсың. Әйе. Әмир, синең белән килешәм икән, хәзер беләбез. Мин Тимур белән килешәм.
Мен дә үлән бакасы дип уйлыйм. Үлән бақасы нәрсә соң? Ул бака. Бака түрі. Жер су хайваны. Дөрес. Үлән бақасы бөҗәк түгел. Бу сорауга нәкъ шулай дип җавап бирергә кирәк иде. Афәрин, егетләр. Уенның нәтиҗәсен без 4нче турдан соң белербез. Чөнки 4нче тур безнең хәлиткеч тур. Әле барысы да үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә икегезгә дә уңышлар телим. 4нче турга аяк атлыйбыз һәм без беренче Әмир белән уйнаячакбыз. Әмир, дулкынланасыңмы? Юк. Менә син спорт белән шөгыльләнергә яратам дим. Йөгерергә чыгар алдыннан дулкынлануны ничек җиңәсең? Җиңелү турында уйламаска инде. Мен җиңәм дип торырга кирәк. Бүген дә син шулай дип торасыңмы? Әйе. Димәк, син җиңәргә телисең. Әйе. Яхшы. Мин сиңа сораулар бирәм. Син тиз генә җавап бирергә тиешсең. Әгәр дә белмисең икән, алга таба яки белмим дип әйтергә кирәк. Яме? Ун сорау, синнән җавап. Килештек? Әйе. Башлыйбыз. Исемдә калганнар әсәренең авторы. Белмим. Су асты вулканнарын һәм җир тетрәүләрне китереп чыгаручы дулкын. Исмитик дулкын. Юк, сыйфат җөмләдә күбрәк кайсы җөмлә кисәге булып килә? Сыйфат җөмләдә аергыч булып килә. Яхшы, дөрес. 5 километр ничә метрга тигез? 5000 метр. Хатиз. Рәсем, картиналар иҗат итүче һөнәр иясе. Рәссам. Дөрес. Кышын көннәр кыскара, ә төннәр? Озыная. Дөрес. Кояш системасындагы иң зур планета. Юпитер. Дөрес. 15тән 9-ны алгач ничә була? 15 минус 9. 6. Дөрес. Хикәя җөмлә азагында кайсы тыныш билгесе куела? Нокта. Дөрес. Шанхай шәһәре кайсы илдә урнашкан? Китай. Дөрес. Бик яхшы уйнадың, Әмир. Афәрин. Тимур, хәзер инде синең чиратың. Син уенга әзерме? Әйе. Дулкынланасыңмы? Юк. Үзеңә ышанасың димәк. Әйе. Яхшы. Нинди сораулардан куркасың? Нинди темада? География ягыннан. Икегез дә географиядан шикләнә димәк. Әйе. Ярый, әйдә уенны башлыйбыз. Миннән сиңа шулай ук 10 сорау. Син тиз арада җавап бирергә тиешсең. Беләсең икән, җавап бирәсең. Әгәрдән юк икән, белмим яки алга таба дип әйтәсең. Сөйләштекме? Әйе. Киттек. Муабит дәфтәренең авторы. Белмим. Муса Җәлил. Тын океандагы иң тирән урын. Марианский җылы. Дөрес, Мария иң күләге. Фигыль җөмләдә күбрәк кайсы җөмлә кисәге булып килә? Хәбәр. Дөрес. 1 килограммда ничә грамм бар? 10 грамм. 100 грамм. Дөрес түгел. Хайваннарны дәвалаучы һөнәр иясе. Ветеринар. Дөрес. Су каткач нәрсәгә әйләнә? Бузга. Дөрес. Кояшка иң якын планета. Меркурий. Дөрес. 7-гә 8-не кушкач ничә була? 7 плюс 8. 15. Дөрес. Саналып киткән сүзләр арасында кайсы тыныш билгесе куела? Өтер. Дөрес. Рим шәһәре кайсы илдә урнашкан? Италия. Дөрес. Сиңа уен ошадымы? Әйе. Бик яхшы, бик яхшы уйнадың, Афәрин. Егетләр, сез уеннан канәгатьме? Әйе. Ошамаган әйберләр юкмы? Юк. Юк. Үпкәләшләр? Юк. Алайса, без сезгә алга таба да уңышлар телибез. Искәртеп узам, бүген бездә җиңүче дә, җиңелүче дә юк. Турнир таблицасын без хәзер танышып китербез һәм инде кайсыгызны алга таба үтәсен, шунда белербез. Киләсе шашларга кадәр. Пока. Рәхмәт, сау булыгыз. Миңа акыл батыр тапшыруы бик катышады. Мин монда тагын килергәм, катнашырым. Мин үзем белән бик канәгать. Мин география сораулары ягыннан бик әйбәт дөрес җавап бирмәдем. Миңа күбрәк укырга кирәк икән география фәнен. Уен миңа бик катышады. Мен җиңелсәм дә минем кәефем төшмәй, ләкин 4нче тургына авыррак булды. Чөнки анда җавапның вариантлары күрсәтелмәгән иде. Миңа уен бик ошады. Мин бу уенга тагын килдем.
Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.